Hayırlı gün, hürmetli cemaat. Менә инде bir vakit ben татар телендә чыгышларымны туктатып торган идем. Biraz мәйтәм безнең милләттәшләребез кызыксынмый туган теле белән шул рәнҗеткән мине biraz. Мәйтәм бигрәк инде битараф инде җырлар бию куясың. Хатта Астрханга барып шунда сабыйларны мәйтәм, әгәр дә кешенең мәсәлән акылы булса, ятын әйтмим дә инде акылы ичмәсәм булса, ул инде карары каралы, әллә кайда Астрхан җирдә татарлар үзен телен сакларга тырышалар, гореф-гадәтләрен. Шун белән сокланыпмы, кызыксынып, ичмәсәм карамаса да хуплап bir-ике җөмлә язып ташлап куярга булмыймы, менә уйлап торасың. Шуңа инде мин дә аны менә күрдем, анда biraz татарлар сүрелә башлаган, аларның күңелләре инде алар элеккечә инде йөрәкләрендә инде ялкын бик янмый. Bir дүрт оешмага бүленгәннәр. Инде татар булса, булар бабаларның әйткән сүзен искә төшерәләр иде, күз алдына китереп, бүлгәнне бүре ашаган, аерылганны ай ашаган дип, бәлки шуны бүлмәсләр иде. Әмма алар инде мин аңладым, хәзерге шул теге заманда адәм баласы акчага, акча дип, әле менә Америкада кинолар чыгаралар бит, кеше неен сата инде. Бездә нәрсә, жан, душа, шул була микән шулай имеш. Җанын сата, риза, яхшы яшәргә дип, шуңа күрә күбесе безнең халыкның вәкилләре кызганычка каршы шул теге хәзер яхшы яшәргә кирәк, ә менә ул, беләсезме, һәр кеше уйлый үзен акыллы дип. Ул менә кайсы вакытта бер чагыштырсам, biraz килешмәс тә инде. Ну, шунда да әйтим әле. Тормышымда мин менә мәсәлән бер вакытта Кама буенда, менә безнең Кама шушында, менә Кама буенда мәсәлән bir кызык вакыйга булды. Мин киләм дә шунда теге Кама буенда, күл буенда яшерәм киемләремне. Инде мин инде аны татарча куйсам, ансы реклама урысча инде ансы да. Татарча фон барсын дип каналны куйган идем. Ансы да урысча реклама алып баралар. Вот, шунда инде барсам, гел барам, шунда инде чүп-чарны чыгарып ташлалар кешеләр. Мин барып аларны әзрәк тәрбиялей башладым инде. Bir вакытта берничә капчык җыйдым да, шунасын аларга тыя башладым. Әйтәм, менә мин шундый фәлән журналист. Зинһар монда чисталык, сафлык булсын, чисталык, яри диләр. Мин аны башта барганда шул теге карасам, бер хатын-кыз ире белән, ире әллә эчкәнме, ниме белмим инде. Балык тотамы, юкмы, хатыны шишенгән дә инде күкрәкләрен ачкан инде. Күкрәкләрен ачкан да шунда утыра, шәрә. Мин беренче фикер шундый булган, әйтәм, бернәрсә әйтим әле монага. Нигәдер әйтмәдем дә инде мин ага. Үтеп киттем инде, яри. Шунасы инде әйберем югалгач, мин гел шул теге әйберләрне теге яраталар. Мин хатта Камада йөзеп йөргәндә дә карыйм, тегендә киләләр дә яр буеннан урлашалар, минем кесәдән актарыналар, акрам янында, мин ерак йөзеп китәм. Шуңа акрам, алар игътибар да итмиләр, күлгән шикелле. Шуңа күрә мин әйберләрне яшерә башладым. Бу юлы яшереп куйган шулай таба алмыйм. Бу хатын-кыз миңа ярдәм итеп, әле әйдәләр бит. Югалткан әйберемне көтмәгән җирдән эзләде. Шул шикелле ул көтмәгән менә мин фикер буенча мушна булырга тиеш әйберләрем. Ул икенче фикерле булып, көтмәгән җирдән китереп табып бирде. Шуңа уйлап тордым мин. Мен әйтәм, бу әгәр дә ханым әйтә вакытында мин аны рәнҗетсәм, урышсам, аның ярдәме булыр микән әйтәм.
Күп нәрсә әйтергә була. Тагы бер кыскасында әйтим дә, хатта мин әнә нидә Астраханда хостелда яшәгәндә бер егет әле балалар уен уйный да, әллә нинди әшәк уеннар, сугышмы, нәрсәме, шул теге утырабыз диванда, шул ачуым килә, теге инде гомумән бүлмә бар бит инде, ресепшн дисә дә була инде шунда. Мин ачуым килә. Мин янагы бер сүз әйтмәдем. Соңыннан ул миңа бер вакытта теге интернетта ничек билет ясарга килмәдем инде, ул миңа ясап бирде. Шуны әйтәсе килә, көтмәгән җирдән ярдәм килә. Шуны әйтәсе килә, безнең татар халкы баш тарта, битараф була, миңа кирәкмәс ди, туган телендә өйрәнәсе килми, мин соңыннан уйлап торам, син Төркиягә барасың, я бер илгә барасың, хатта син Казакъстанга бар. Син илне туган телеңдә сөйләшсәң, сине хөрмәт итәләр. Хатта Азербайҗанга барасыңмы? Тормышта төрле юллар була, төрле сәяхәтләр була. Шундый надан алар карыйлар да, бу сатлык җан икән, туган телен белми дип, сиңа шундый мөнәсәбәте дә булачак инде. Менә бу кереш сүзе була инде, кереш сүзе. Мин аны берничә чыгарыш итәсем килә. Ник мин сезгә менә шушыны күрсәтәм. Инде әйттем инде, татар халкының безнең шул битарафлыгы, ул инде искиткеч инде. Инде җөмһүриятебез бар. Ана күрдегез, мин бардым Астраханга, элек анда татар дип, үзләрен Астрахан татарлар дип, Ногай халкы санап йөргән, хәзер ди алар ди, менә шушы ахыргы елларда, 10 елларында ди, бигрәк без Ногай дип, шулай нитә, бездә Астраханда хатта йөргәндә, урамларында әле анда бар инде Ногай мәчете дигән, шуның янына узганда бер ярдәм итеп биргән бер ханым, ул инде өндәде берсенә, икенчесенә сорый милләтен, тегесе әйтә, мин ди болгар, татар ди. Кайсылары без Ногай дип шулай бүленеп, аларның кызганычка каршы җөмһүрияте дә булмаса да, шуңа карамастан алар үз телен, гореф-гадәтләрен саклап, теге социаль ширтәләренә керсәң, искиткеч алар ничек үз милләтен хәзер яңартырга тырышалар. Нинди менә үрнәк безнең татар халкына. Безнең татар халкы шундый Татарстан җөмһүрияте. Менә мин вакытында Татарская АССР дигәнме, республика дигәнме, аны үзгәртеп җөмһүрияте дип язып, шулай итеп ташладым. Нәрсә әйтәсе килә? Һәр кайсына әйтеп булмый бит, таләп итеп булмый, аларга инде кушып булмый, менә үз телеңә игътибар ит, телеңне сакла, туган тел ана кебек. Әгәр дә инде кеше надан булса, наданга әйтмә, ул менә син надан кешегә китап бирмисең бит укырга, чөнки ул укый белми. Шун кебек, әгәр дә аның эчендә инде наданлык таралган булса, битарафлык, ул уйлый, миңа не кирәк, менә мин бүтән милләтләрнең телен. Хәзер беләсезме, кайсы милләтнең теле белән сөйләшеп, чит илгә чыгып сөйләшсәң дә әле куркынычлык туа, чөнки bütün milletlerge, çit illerde münasebetleri bir türlü yani teң түгел инде. Шуны әйтәсе килә. Менә бу беренче чыгарылышны тамамлап әйтәсе килә. Мин тагы өмитем бар, дәвам итеп берничә чыгарыш ясарга кирәк, әйтәсем килә. Шуңа күрә мин инде моны кереш сүзен мин узун ясадым инде. Күптән инде мин татар телендә чыгармагач. Анда инде икенче бүлек, өченче бүлекләрдә инде менә шушы Татарстаннан күрсәтермен, ушына район, Кукмара районыннан безнең туган якка Оренбург өлкәсенә ничә дистәләр ел элек инде ярты гасырдан артыкмы инде, ярты гасырдан артык шунда аларны күчергәннәр, алар тормыш хакында сөйләсем килгәне, менә шушында инде бераз нидә Молдова, анда Камрат дигән башкала бар, Гагаuz автономиянең башкаласында, шунда татар ханым инде өлкән яшьтә очраттым, ул менә шушында бала бакчасында үскән, инде детдомда үскән, үзе җәтим үскән, шуны сагына, менә шушы якларга кайтасым килә ди. Шуларны әйтеп китәсем килә, кызыксынсагыз карарсыз киләчәк чыгарышларны. Инде шушы белән менә моны беренче чыгарышын тамамлыйбыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт, исән сау торыгыз.